Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. Bütün нәрсә шомайды инде. Вообще полностью шомайды. Шәһәрдә йортларны капиталь төзекләндерү дәвам итә, әмма башкарылган эшләрнең сыйфаты күпләрне канәгатьләндерми. Шоулыда яңа мәчетләр җиткерелә. Шәһәрдәшләр өчен үз ишекләрен алар кайчан ача алыр? Эльвина Андрова сюжетында. Урам аның исемен йөртәчәк. Үзәк китапханәдә шагыйрь, прозаик, журналист Нияз Акмалны искә алу кичәсе узды. Шәһәрдә йортларны капиталь ремонтлау дәвам итә. Төзекләндерү эшләре 125 күп катлы йортта бара. Бүгенге көндә эшләр 97%-ка башкарылган. Бозган елгы күрсәткечләр белән чагыштырганда күпкә артыграк. Ремонт график нигезендә барга карамастан, безнең телекомпаниянең кайнар элемтәсенә шәһәрдәшләрдән шикаятьләр килә. Теманы Лилия Гатина дәвам итә. Хөршидә Латыйпова 116 йортында 30 елдан артык яши. Капиталь ремонтны озак көтте ди хатын-кыз. Әмма башкарылган эшләрнең сыйфаты күпләрне канәгатьләндерми. Подъезд тулы электр чыбыклары, баскычлар җимерелгән, еш кына лифтлар эшләми. Мин бу общежитиядә 87 елдан бирле торам. Ремонтны бүлмәләрдә турбаларны алыштырдылар, общественный урыннарда алыштырдылар. Безгә нәрсә не нравится, кухняларның тәрәзәләре алыштырылмаган, душларның ишекләре алыштырылмаган. Әле капитальный ремонт шундый күп. Электричество вообще алыштырылмады, алар вообще страшный состояниедә. 4 подъездлы 116 йорты 1978 елда төзелгән. Капиталь ремонт бер генә тапкырда үткәрелмәде ди шәһәрдәшләр. Эшләр җәй башында башланды. Күп катлы йортны яңартуга 15 миллион ярым сум бүлеп бирелгән. Шуның яртысы халык акчасы. Шәһәрдәшләр аларның теләкләрен ишетерләр һәм исәпкә алырлар дип өметләнә. Безнең менә монда балконнар бит инде. Балконнарның менә тәрәзәләре һәм ишекләрен не поменяли. Bütün нәрсә шомайды инде. Вообще полностью шомайды. Тәрәзәләрне тагы ясап бетерсәләр, еще әйбәт булыр дип уйлыйм. Күп катлы йортта эшләр 95%-ка төгәлләнгән дип аңлатты төшерү төркеменә энтузиаст идарә итү компаниясының капиталь ремонт буенча инженеры Ришат Хаҗиев. Хәзерге вакытта йортта лифтлар алмаштырыла, подъездларны ремонтлау һәм йорт яны территориясын төзекләндерү эшләре бара. Һава торышы әйбәт, эшчеләр җитәрлек. Шуңа күрә эшләр вакытында тәмамланырга тиеш ди төзүчеләр. На сегодняшний день полностью закончены виды работ по КВС, ХВС, водоотведение, отопление выше и ниже отметки нуля. На сегодняшний день они монтируют, заканчивают монтаж отопления выше нуля в подъездах и остается у них изоляция труб. 116 йортында капиталь ремонтны ноябрь уртасына төгәлләргә тиешләр. Әмма подъездагы диварларны буяу, бердә яшәүчеләр көтә торган тәрәзәләрне һәм ишекләрне алыштыру исәпкә кертелмәгән. Бу эшләрне агымдагы ремонт кысаларында үткәрергә планлаштыралар дип аңлаттылар идарә итү компаниясында. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Чаллыда үз мәшгуль яр чаллы акциясе эшли башлады. Максаты һөнәри керемгә салым режимына күчкән эшмәкәрләргә ярдәм күрсәтү, яңа система буенча эшләргә теләүчеләргә консультация бирү. Әлеге акцияны Сәүдә сәнәгать палатасы белгечләре оештырды. Республиканың икътисад министрлыгында хәбәр итүләренчә, октябрьдә 8 меңгә якын татарстанлы минем салым һөҗүмтасына теркәлгән. Үз мәшгуль гражданнарның гомуми саны 40 мең кешегә арткан. С 1 января 2020 года будет вноситься изменение закон о поддержке предпринимательства. И здесь самозанятых приравняет субъектам малого-среднего предпринимательства. То, значит, с этого времени самозанятые, зарегистрированные самозанятые смогут пользоваться теми же формами поддержки, которые сегодня существуют для малого, среднего и микробизнеса. Венера Иванова шулай ук теркәлмәгән үз мәшгуль гражданнар өчен штраф күләме бермә-бер артырга мөмкин дип белдерде. Үзгәрешләр 2020 елның 1 гыйнварыннан үз көченә керәчәк дип көтелә. Чаллыда төрле дин вәкилләре өчен 20 гыйбадәтханә эшләп килә. Шуларның 14-е мөселман мәчетләре. Аллаһ йортлары салыну дәвам итә. Шуларның берсе беренче автомобиль юлында төзелә. Төзүчеләр әйтүенчә, мәчет юлчылар өчен аеруча кирәк. Әлеге мәчет кайчан әзер булыр, хәбәрчебез белде. Орловка Божирасы янәшәсендә урнашкан Чаллы яр мәчетен узган ел төзи башладылар. Гыйбадәтханә заманча стильдә башкарылган, 210-нан артык кешегә исәпләнгән. Мәчеткә 21 метрлык биеклектәге манара куячаклар проектта ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен аерым гыйбадәт заллары, уку сыйныфлары, имам һәм мөгаллимнәр кабинетлары, шулай ук тәһарәт алу бүлмәләре каралган. Мәчет яны мәйданында хәләл кафе төзү планлаштырыла. Эшләр тәмамлану алдында.
бик уңайлы менә сәфәрдә йөрүче мөселманнар өчен кирип укып чыгарга. Һәм инде шул ук вакытта ул тирәдә бит инде зур гына комплекс булачак. Киләчәктә инде бу инде бер зур шундый үзәк булып торачак анда. Инвалид кешеләр бар бит, шулай бит. Менә алар өчен дәгән бөтен керү, чыгу юллары каралган җайланмалар белән төзелә торган мәчет була инде алда берсе. Тагын бер Аллах йорты хакимият бинасы каршында салына. 1992 елда ул биредә җәмигъ мәчете өчен җир бүлеп бирелә. Яңа проект буенча эшләр 2007 елда гына башлана һәм әле дә дәвам итә. Биредә вакытлы мәчет кенә эшли. Бүгенге көнгә җир эшләре тәмамланган. Безнең оешмада күбесенчә мөселманнар эшли. Эшләр сыйфатлы булыр дип уйлыйм. Бүгенге көндә инде менә анда безнең әкрен генә тагын эш китте. Алдагы елна инде без бераз туктап тордык. Чөнки проектта безнең кайбер эшләребез бар иде, халыкка да, чөнки халык күптәннән сорый. Нишләп бердә күренми дип, чөнки моңынча әле без җир астында эшләгән булсак, подвал бит шулай бит эшләнде дә ул күмелде. Инде менә хәзер баганалар үсә башлады, стеналар күтәрелә башлады. Җәмигъ мәчете 3200 кеше сыйдырачак. Әлфәс хәзрәт әйтүенчә, эшләр кайчан тәмамланачагы турында сөйләргә әле иртә. Барысы да финанслаудан тора. Чаллыда барлык мәчетләр дә мәхәллә кешеләре садакасына төзелә. Шәһәр мөхтәсибәте шәһәрдәшләрне гыйбадәтханәләр төзүгә үз өлешен кертергә чакыра. Эльвина Андрова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. 30 октябрь көне Муса Җәлил исемендәге шәһәр үзәк китапханасында Сорман районында туып үскән шагыйрь, прозаик, журналист Нияз Акмалны искә алу кичәсе узды. Кичәдә Сорман һәм Казаннан шагыйрьнең дуслары, туганнары, якташлары, каләмдәшләре килде. Шулай ук шигырь сөючеләр, җырчылар җыелды. Килгән кунаклар Нияз Акмал турында истәлекләре белән уртаклашты. Язучыга багышлаган шигырьләр, аның үзенең шигырьләре һәм җырлары яңгырады. Тамашачылар шагыйрьнең үз тавышын аудио язмада тыңладылар. Шулай кичәдә катнашучылар Сорманның бер урамына Нияз Акмал исемен бирү турында фикер алышынды. Нияз Акмал ул инде без иҗатын бик ярата торган, олылап Чаллы төбәгендә дә үз чиратыбызда халыкка күрсәтә торган, күрсәтергә омтыла торган шагыйрь Нияз Акмал кайчандыр үзе бу төбәкне, бу төбәктә яшәгән әдипләрне, язучыларны, каләмәхилләрен якын иткән кебек, без дә аны хәзер дә бик зурлап, иҗатын олылап, яратып искә алабыз, кичәләр үткәрелә. Себер Көньяк Урал һәм Татарстан бию коллективлары бер сәхнәдә чыгыш ясады. КамАЗ мәдәният сараенда халык биюләр буенча төбәк-ара концерт узды. Иң яхшы биюче төркемнәрен карарга тулы зал җыелды. Затлы костюмнар, дәртле биюләр һәм көчле алкышлар. Халык биюләре концерты улы бер тамаша. Наталья Карташева һәм Татьяна Реус исемендәге халык биюен үстерү Чиләбе фондының проекты федераль грантка ия булды. Әлеге бүләк Россиянең мәдәният министрлыгы мәдәният милли проекты кысаларында тапшырылды. Грант ярдәмендә иң яхшы бию коллективларының уртак төбәк-ара концерты оештырылды. Одна из целей нашего проекта заключалась в том, чтобы молодые люди из разных регионов могли в одном концерте, на одной сцене, плечом к плечу показать друг другу и зрителю национальную хореографию своего региона. Бүген халык биюләре ул мәдәни мирас һәм заманча хореографик юнәлешләр синтезы дип билгеләп үтте оештыручылар. Сәхнәдә Ералаш, Чиләбе хореография ансамбле, Юность, Сибири, Төмән халык бию ансамбле һәм Чаллы сәхнәсе хуҗалары Сәйлән белән Болгар бию төркемнәре чыгыш ясады. Халык биюләренә килгәндә бүген инде программадалар бик күп. Бу инде биюләрнең нигезе булып тора. Чөнки монда безнең гореф-гадәтләребездә, безнең тарихыбызда һичшиксез бу биюләрдә чагылыш таба, аның әйтик костюмнары гына бер күрү үзе ни тора. Шуңа күрә тамашачы тарафыннан халык биюләренә кызыксыну зур. Әлеге бию коллективлары Татарстанда соңгы тапкыр чыгыш ясамый 6 ноябрьдә Казанда йомгаклау концерты үтәчәк. Мәрьям Файрушина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Вәнгәмнашлар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Ортопед 942. Лечение всех видов заболеваний суставов и патологий позвоночника. Телефон 51 51 20. Каждую среду с 17 до 18:00 консультация травматолога-ортопеда бесплатно. Имеются противопоказания, необходима консультация специалиста.